тамашачыларым, мин тапшырған автор һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә вәгъдә иткәнчә инде тапшыруымның икенче бүлеген тәкъдим итәм. Әйесегезгә төшерәм. Без сезгә Туган тел телеканалында концертлар башлануына багышланган 17-нче сезон концертлар репортажын тәкъдим итәбез. Хәерле ял сәгатьләре дусларым, без башладык. Шәшә гөлләмәләре, исәнмез, хәерле кичләр. Кемгә алып килдегез бу гөлләмәне? Гость. Сестра Эльмира Ямалова. Сез, димәк, безнең алып баручы Эльмирның туганы һәм сез аңа шәшә гөлләмәләре алып килдегез. Яхшы. Туган тел оештырган концертларга еш йөрисезме? Яш йөрибез сәйем. Нәрсәсе белән ошый сезгә безнең концертлар? Весело, красиво. Siz sir itib gina topshiruğun qaraysiz. Ты меня знаешь? Әйе, Мин кем? Шарапжан. Bu dünyada bir kelganmiz, яшик әле елмая. Рамил Шарапов үзе ашкынып котларга килгән безнең Туган тел телеканалының яңа концертлар сезоны ачылышына багышланган концертка хәлләр ничек, Рамил, хәерле кичләр? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, менә ел сайын сагынып киләм. Иң беренчедән сине, аннан соң туган телне, шулай ук тамашачыларны. Безнең өчен дә әйтәм бит, шушы Башкортстан Республикасы белән һәм Татарстаныбыз белән дуслык күперен саклап калу безнең өчен бик кирәк. Менә без яшьләр һәм инде әйтәләр, бөтен киләчәк яшьләрдә дип, шуңа күрә тизрәк шатландырасы килә. Озак еллар хезмәт итәсе килә Башкортстанга да, Татарстанга да. Шуңа күрә бәйрәм белән, сезон ачылышы белән чын күңелдән. Рәхмәт. Менә түгел бер ел элек, Рамил, без синең белән менә шушы урында менә беләсеңме, очраштык баннер янәшәсендә, шулай ук безнең концертлар ачылышы сезонына багышланган концертта дип әйтергә кирәк инде, әйбәт. Һәм минем анда шундый розам бар, әйме? Син шул розаны күреп җыр язып, менә шул ук мизгел. Роза, чәчең җилдә туза, гөлдә сине уйлап гомер кәйлә роза. Калганын тыңлыйсыгыз килсә, концертларга килегез. Сер итеп кенә әйтәм, синең әлеге тапшыруыңны карап та күпләрнең кызыксыну тагы да уянган. Рамил Шараповның концертына йөрергә кирәк икән, ул шундый тирән мәгънәле фикерләр йөртә, искиткеч. Әйе, дусларым, мин аны үзем дә һаман да шушы юмор осталары белән аралаша-аралашаларга тапшырулар эшләп, шуны ачыклыйм үзем, әйме, алар шул хәтлек акыллылар. Алар үзләрен җитди сәхнәдә тотып, җитди җырлар җырлаган артистларга караганда, менә шу юмор осталары күпкә тирән фикер йөртә торган. Үкәләмәсен, бу дөрес, Рамил. Бик зур рәхмәт. Синең әтиң мәнең шундый акыллы. Акыллымы? Юк, тирән, эчтәлекле итеп, төптән аша уйлап, фикерләрне дөрес итеп, халыкка, тамашачыга файдалы итеп җиткерә белә торган талант. Беләсезме, һәрбер кешенең үз өстендә эшләүеннән торадыр дип инде. Укыйм теге китап, фикер йөртүләр, тормыш күрү әзме күпме, әти-әниләрдән дә бардыр инде, рәхмәт. Шуңа күрә әйтим бит, тәҗрибәле булырга кирәк. Тәҗрибәле булганда гына, база булганда гына фикер йөртеп була. Әлбәттә, инде бу акыл өйрәтү булмасын, чын күңелдә, менә күңелеңдә булган фикерләрен кешегә җиткереп, ниндидер гыйбрәт бирү, ниндидер дәрес бирү, мин абынган җирләрдә алар абынмасын, абылмыйча да булмый, авызың пешмәсәң өйрәнә алмыйсың. Шуңа күрә на ошибка хочется диләр. Бик зур рәхмәт, Рамил Шараповны без һәрвакыт безнең тамашаларда күрергә һәм Уфабызда үзенең сольник концертлары белән дә күрергә һәрвакыт шатбыз. Уңышлар сиңа, Рамил. Рәхмәт. Туган тел телеканалы бүген 17-нче иҗат мизгелен башлады һәм безнең проектта алып баручыбыз Туган тел телеканалының алып баручысы Ирина Вәлиуллина. Бүген сәхнәгә нинди хис-тойгылар белән чыктың? Бүген күңел ничектер башкача канатлана. Чөнки шундый кайнар сәхнә, тамашачының алкышлары иңнәргә канат куя. Шулай да без бәхетле дип чын күңелдән әйтәсе килә бүгенге мизгелдә.
тамашачылар, мен енді һәрвакыттагыча сертификат тапшыру авторы һәм алып барышыбызны хәйруллин сезгә безнең Яшьләр сараеның бинасының төрле нокталарыннан безнең концертның энергетикасын тапшырырга тырышам. Әлеге мизгелләрдә мин залда басып торам һәм инде сәхнәдә шулай ук безнең сагынып көтеп алган кунагыбыз сирәк кенә килә торган Башкортстаныбызга җырчыбыз Ришат Фазый-Әхмәтов. Әйтергә кирәк, Ришатның тавышы, җырлары шулай ук бик көчле һәм моңлы. Sözüne, kişilerinin sözüne her vakit adresin eydir, durup kara gözüne. Хөрмәтле тамашачылар, әйе, сез ялгышмыйсыз. Безнең сертификат тапшыруында бүгенге Туган тел телеканалының сезон ачылышына багышланган концертта Ришат Фазый-Әхмәтов үзе килгән. Сәлам. Сәлам барыгызга да. Без инде аларны каршы алган, ягъмәдә ләкин менә хәзер чыгышыннан соң сөйләшәсе килә Ришат белән. Әле килгәндә әйтә интервьюга, бу хаты кирәгәнем юк иде. Сәбәпләре нәрсәдә икән Ришат? Теге, ни Ике шаркатка киенгәнгә микән әллә? шавып киләсең бит инде берәр каян килгәндә, нидән спорт белән шөгыльләнгәндә шавып киләсең, шуңа шикер тирләп пиштем. Мин булай спорт белән шөгыльләнә торган кеше. Ну, аны хәтле тирләгәнем юк спорт белән шөгыльләнгәндә. Уфа тамашачысы шуннан да бик җылы каршы алды. Рәхмәт әйтәсе килә, менә Туган тел каналында мең рәхмәт әйтәсе килә, шулай зурлап чакырганнар өчен. Алга таба да матур иттереп эшләргә язсын сезнең белән Алла бирсә. Сезгә рәхмәт. Сез безне Туган тел телеканалы танытасыз тамашачыларга. Танытасы гына килеп тора бит шундый талантлы кешеләрне, җырчыларны. Ришат чынлап та син бит бик көчле тавышлы җырчыларыбызның берсе. Менә әлегесе вакытта күзәтеп киләм, син шулай ук хәзер сольник концертларың белән дә тамашачыларын куандыра башладың шикелле. Бик озак кына паузадан соң әйбит. Әйе, Алла бирсә менә Башкортстан тамашачысында сөендерәсе килә, үземнең концертларым белән килеп, нишләп мин менә килеп чыкмады теге вакыт килергә, мине бик атып подводить иттеләр. Кешеләр, җегетләр, администратор җегетләр, мондагы Башкортстанда кешеләр түгел ул. Мине бик атып подводить иттеләр, шуңа күрә мин Башкортстан тамашачыларына килә алмадым. Шуңа күрә мин алдан гафу үтенәм. Алла бирсә килергә насыйп булсын, сезнең белән күрешергә насыйп булсын, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Башкортстан тамашачылары. Мин сезне яратам. Башкортстанда менә шуннан да җырны ишетеп тыңлый белә торган, җырны ишетеп җырлый белә торган халык яши. Менә шуны әйтәсем килә. Бик дөрес ассызыклап киттең, әйе, бездә шундый тамашачы яши. Син үзеңдә бит җырларны сайлаганда җинтекләп нәрсәсенә аерым игътибар бирәсең, сүзләренәме, көйләренәме? Әллә инде хәзер аранжировкасы шәп булсын дип тә тырышабыз бит инде, әйе бит. Шул утышы дип халыкка керсен дип. Синең фикерең ничек? Менә минем фикерем ничек, мин җырны сайлаганда иң алдан сүзләренә игътибар итәм. Андары көенә көй булырга тиеш халыкчан. Үзебезчә булырга тиеш ул. Һәм дә инде аранжировкага килгәндә барда бер теге үзебезнең уен коралларын, баяннар, тальяннарны кушмыйча калдырмыйм, кушам. Менә шулай матур әйтеп җырны без инде тамашачыга җиткерәбез. Шуннан да җырны сайлый белергә кирәк. Әле бит әле сайлый белдәңгә түгел, аны чыгып җырларга кирәк. Чыгып җырлап, әле син аны яхшы сыйфатлы итеп башкарырсың, әйме? Аны тамашачы кабул итүе дә кирәк бит әле хәзер. Шул тамашачыга ошамаса, тамашачы әйтәм бит, тамашачыны залга куып та кертеп булмый, куып та чыгарып булмый, ул сине хөрмәт итмәс, яратмаса, шуңа күрә тамашачыны яратырга кирәк, артист кеше өчен тамашачыны беренче чиратта яратырга кирәк, менә шул. Без Ришат сине дә, синең иҗатыңны да яратабыз. Мин шәхсән үзем дә яратам, тамашачыларыбыз да. Шуңа күрә без сине киләсе проектларда көтеп калабыз, үзеңне дә көтеп калабыз Уфада. Яңа сезон ачылышы белән сине дә котлыйбыз, чөнки бөтен артист өчен дә бүген көн, ул көз айлары яңа сезон ачылышы. Шуңа күрә Туган тел сине янәдән бәйрәмең белән. Бәйрәм белән сезне чын күңелдән күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт сиңа. Ришат Тухватуллин просто самое сердечко. Ришат Тухватуллин әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә, дусларым. Әлбәттә инде күпләребезнең күңелләрендә ничә еллар дәврендә яшәгән хит җырыбыз Айдар Авый Галимов репертуарыннан әйт авылым. Ришат бу җырга яңа сулыш биреп, үзенең башкарылышы белән яңартып, халык күңеленә янәдән матур итеп тәкъдим итә. Миңа калса бик шәп. Ришат, 3 җыр бүләк иттең безнең Туган тел телеканалының матур концертында. Рәхмәт сиңа беренчедән һәм җибәрәсләре килми тамашачылар. Нигә 4нчесе булмады?
Ничек әйттеләр? Җырдан артык булмасын диләр. Син җырлар идең тагын. Җырлар идем, мин әйткән идем, Марат айда 4нче җыр булып, бәхеттә, шатлыкта, рәхәтләнеп бергәләп җырлабыз дигәнем. Ришат, мин бер чаккач ана керә алмыйм бит инде кирегә ди, шуңа күрә инде, ну булмады. Ярый, икенче тапкыр ала бирсә. Алла берсе, әйе, әлбәттә синең планнарың бу елгы сезонга бик көчле дип ишетеп карап торам, әйме? Аты бара быелны. Кәмендә республикада түгел, хәтта федераль уровеньдагы концертларыбызны үзебезнең милләтне яхшы йөздән күрсәтәсе килә. Бик тырышлык белән, әзерлек белән инде башлап җибәрдек. Аллага таянып, Алла берсә инде шушы эшебезне матур итеп эшләп башкарып чыгарга. Яра насыйп булсын, синең командаң шәп, терәгең, гаиләң бар, сиңа илһам биреп торучы шулай бит. Аллаһыма шөкер. Менә синең өчен Ришат Тухватуллинга сорау бирсәләр, нәрсә ул синең өчен уңыш? Син нәрсә дип җавап бирер идең? Уңыш, минем уйлавымча, ул тырышлыктыр. Тырышлык белән эшли белү һәм үзеңнең куйган максатыңа ирешү минемчә бәхет. Әлбәттә, Синең өчен бәхет белән уңыш бер төшенчәмени? төрлечә бу бәхетне әйтергә була, нәрсә ул минем өчен бәхет дип әйтмә. Ул сәламәтлек. Аллаһыма шөкер, менә шулай итеп үз күзебез белән, үз кулларыбыз белән, балаларыбыз исән-сау, әти-әниебез исән-сау. Минем өчен менә шул бәхет. Шушы ишатыңдагы үрләр синең өчен уңыш дип аңладым, шулаймы? Ну, әлбәттә ул шулай ук әйтәм бит, менә үзеңә куелган максатларыңа ирешү минем өчен зур бәхет. Чөнки син аның белән хыялланып яшисең. Менә шулай булса, вот мин бәхетле булыр иде дип уйлыйсың. Һәм әлбәттә ул уңыш сине бәхетле итә. Менә бит дуслар, һәрбер кешенең үзенең күңелендә бу төшенчәләргә аңлатма бирү миңа бик кызыклы булган, сиңа бу сорауны бирү. Иршат, менә шушындый грандиоз проектларга әзерләнгәндә, сине менә нинди мизгелләр чыгарыңнан чыгара? Ну, Син гомумән тиз кызып китүчәнме? тиз кызып китүчән, но мине иң беренче чиракта, әлбәттә концертка килсәк, тавыш белән нидер проблемалар булса, мине иң беренче чиракта шул әйбер үзеннән чыгарырга мөмкин. Но соңгы арада безнең инде командабызда үсештә, шундый хәзер Аллаһыма шөкер егетләребез инде профессионаллар чын мәгънәсендә һәм инде андый проблемалар әзәйгәннән әзәя бара. Ну, менә шундый техник белән бәйле нидер проблемалар мине үзеннән чыгарырга мөмкин. Бәлки кемдер үз эшен эшләп бетермәсә, җаваплы карамаса, шулай ук бу мине үземнән чыгарырга мөмкин. Төрлечә инде, төрле хәлле булырга мөмкин. Мин дә кеше. Әлбәттә синдә кеше иҗади кешеләр бигрәк эмоциональ булалар бит инде. Тем более мин. Син бит карап торган шундый тыныч кына, шундый һәрвакыт акыллы фикерләр йөртеп кенә, менә булай барып кына аңлатырсың кебек, анда берәр кешеләр бераз ашамаса. Гафу итенергә син шулай ук сиңа җигеп биреләме гафу итенү? Мин кайбер чакта кызып китеп, кайбер кешегә өлеш эләктерергә мөмкин. Ну, эштә дип әйтик, без бит инде менә барлык безнең команда 25 кеше эшли, 25 кеше миңа карап тора. Кемдер оныта, кемдер бер генә онытмый, һәрвакыт оныта башлый. Шул вакытта мәсәлән мин аларга ниндидер өлеш бирергә мөмкин. Ә менә кайбер чакта кайбер кешегә кызып китеп, тиз арада дөрес өлеш бирмим дә инде. Бездә шулай диләр инде өлеш дип. Ничек? Өлеш алды диләр бит инде берәр кеше. Һәм менә шул вакытта инде әлбәттә мин соңнан аңлыйм да, миңа аңлаталар. Син Ришат ул гаепле түгел аңарда. Менә шуның аркасында bir вакыт концертта чыктым, батарея утырган микрофонда. Мен әйтәм, сез кая карады, чыкты, мен әйттем инде. Әйтәсез сүзләр. Ул шин хәлдә ул батарея бракованный булган. Алмаштырган булган. Һәм менә шул вакытта әлбәттә мин гафу үтенәм, үземнең егетләр алдында да, кызлар алдында. Минем өчен гафу үтенү ул авыр түгел. Если әлбәттә мин гаепле булсам, үзем гаепле булсам. Димәк, син үз гаебеңне таныйсың, һәм әгәр дә син дөрес кирәксез урында кешене гаепләгән. Танымдыр инде, бәлки танымыймдыр. Төрле чаклар буладыр инде, Ришат. Ярый. Рәхмәт сиңа, Ришат, матур җавапларың өчен, чыгышларың өчен. Без сиңа уңышлар телибез яңа сезонда. Туган телгә шуң күңелле рәхмәт. Сезон башлану белән тәбриклим. Халыкка шулай итеп матур итеп безнең җырларыбызны җиткерергә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт. Ришат Тухватуллин! Хөрмәтле
тамашачылар, хәзер инде без үзебезнең концерт карап утырган тамашачыларыбызның фикерен белеп китәбез. Ничегрәк икән аларның кәефләре, нинди хисләр тантана итә икән аларның күңелләрендә. Әйтергә кирәк, безнең менә фойебызда артистларга теләге булган кешеләргә шулай ук бик матур бүләкләр дә бар. Мин дә берсен алдым да сезгә шуны тотып матур итеп сөйлисем килеп китте. Исәнмесез? Исәнмесез? Хәлләрегез? Бик яхшы. Ни өчен яхшы? Чөнки күңелле, матур концерт бара. Рәхәтләнеп карыйбыз, шуңа яхшы. Туган тел, уңышлар сезгә. Атлап киткән эзләрне күңелдә, шымыр чәчкәләре коелар. Әлегесе мизгелләрдә Ләйсән Гыймаева һәм Булат Байрам үзләренең матур җырларын бүләк итәләр, дуслар. Әйе, рәхәт күңелле безнең Туган тел телеканалы оештырган проектлар, без алар һәрвакыт күңелләргә шундый яхшы күтәрен кәеф бүләк итә торган проектлар. Шуңа күрә концертларыбызга килегез, рәхим итегез, дуслар. Сез карагыз әле, кем монда басып тора, дуслар. Исәнмесез, хәерле кичләр. Бу бит Иркә үзе. Ул сез, мин даже Иркә сезнең якын басырга да куркам, шундый матур, зауклы күлмәк. Хәерле кичләр, Иркә, бәйрәм белән. Рәхмәт, хәерле кичләр, бәйрәм белән. Ничек кәефләр? Сорау, нинди бәйрәм бүген? Бәйрәм, сезон ачылышына багышланган Туган тел телеканалы концерт оештырды. Һәм сезне чакырды, Иркә. Әйе, точно бәйрәм икән. Әйе, мин дулкынланудан онытканмын. Кая сезнең сагызыгыз, сез бит дулкынланганда сагыз чәйнем дә идегез. Ни, сагызны онытканнар кызлар. Күрсәт әле конфетыңны. Менә монда конфетлар бирделәр берне. Ой, берсе чыгып китте менә. Берсен ашадым, хәзер тагын икесен бирәләр. Вот. Быел Иркә үзенең сүзләрен алып әйтәм, бик күп чыгымнар таләп итте быелгы концерт программасы дидегез әйбет. Быелгы кебек бер кайчанда теге шуның хәтле көч куйганыбыз юк. Беренчедән Аллага шөкер состав, Аллага шөкер дип әйтү дөрес мин юкмы белмим. Әз генә яңарту булды составта да. Үзем дә алыгаям, егетләрем, музыкантларым да алыгая башлады, әз генә йоклый башладык сәхнәдә. Шуңа күрә миңа энергия бирер өчен мин быел беренчедән биючеләр алдым төркемемә. Яшь кызлар һәм егетләр дип әйтим. Музыкантларым да быел яшьрәкләр. Шулай итеп, мин инде яшьләргә дә мөмкинчелек бирергә ойладым. Чөнки аларның да атлыгып торалар, эшлиселәре килә. Аларны да тамашачыларга күрсәтәсе килә. Шуңа күрә пока әле әз генә булса да мөмкинлегем булганда, ничек тә булса, әз генә булса да яшьләргә дә зур сәхнәләрдә эшләргә мөмкинчелек бирергә теләгем булды быел. Булат Байрам, Ләйсән Гыймаева үзләренең чыгышлары белән безнең концертыбызга тагы да шундый яхшы энергетика бүләк иттеләр. Булат инде вообще тик тормый инде уже сәхнә менә интервьюга чыкканда да без белән бии. Тынычланып булмый әле. Ул иде дә шундый энерджайзер Ләйсән. Төрле чагы була инде. Хатын эш курса юк. Энергия бетә хатын эш курса. Миннән башка бүлмәгә. Гөл шулаймы әллә инде тик? Хатын эш курса йоклыйсы килә башлый. Яшь кушамы эшне алайсың? Ой, вообще. Сез бит инде үз йортыгыз белән торгач, сездә чынлап та хатын кызга да иратка да эш күптер. Әйе, эш бетми инде. Ират эше бигрәк тә бездә теге тансык дип әйтимез, ул бер генә егет бит. И эчендә аларның эше идән чыккач минеке. Бөтен газон, бакча, түтәл, парник, су себу, җир казу. Хәзер тәмле ризыклар казанда шундай эшләп өлгерәсең, пешереп өлгерәсең. Әлбәттә. Ансына арыдым хәзер, хатынны чакырам ярдәмгә шуңа күрә. Тәмле хатын белән бергә пешерәбез. Bütün тапшыруларда да арып бетәсездер инде пешеренә. Гомумән, сезнең гаиләдә чынлап та кем лидер? Кем лидер сезнең гаиләдә? Лидер дигәннән әле бүген беренче тапкыр хатын белән икәү генә килдек Уфага менә. Һәр килгәндә кеше белән киләдер. 5 сәгать буе аралашып килдек, нормаль кеше икән. Менә бит инде бу. Әңгәмәдәш икән. Юк, чынлап та икән, чынлап та. Без күптән шулай 5 сәгать аралашкан юк бер-беребез белән. Сез беләсезме, чынлап та генә калып. Икен генә юлда ир белән хатын кыз аралашу, машинада барганда ул чынлап та якынайта. Ул нидер гомумән сөйләшмәгән темаларга сөйләшә башлыйсың, нидер ачыклыклар керә башлый мөнәсәбәткә бит.
Шынап, яшьлекләргә кайтып килдек. Ниндидер романтика барлыкка килеп китте дигәндәй, кулдан тотышып Туктап, кофе алдык, шаурма белән сыйладым хатынны. Чынлап та бит сез 3 балалы гаилә, теге күп балалы гаилә дип әйтергә кирәк бит инде, многодетная семья русча әйткәндә, андый гаиләләргә бигрәк тә ике генә калып, әйбәт сөйләшүләр, кайда чыгып керүләр кирәк. Сездә бундый традициялар еш кабатланамы? Менә шулай Уфага чакырганда инде. Менә 2 елга бер булды инде. Сездә ешрак чакырырга кирәк икән, әйбәт сезнең гаиләгә теге ничектер бердәмләшү, шундай ике генә калу мизгелләрен бүләк итик дисәк, Уфага концертка чакырырга кирәк инде. Ярый, менә сезнең быелгы концерт сезонына нинди идеялар гомумән? Идея дип инде без килгәч күрерсез. Алла бирсә 23 октябрь көнне көтеп калабыз. Әлбәттә, кызыклы безнең яңа җырлар, яңа дуэтлар булачак. Лейсан менә Алла кызыбыз белән Алла бирсә яңа дуэт башкарачаклар. Баянга гына. Искиткеч булачак. Шундый живой дип әйтгәндә русча әйтсәк, тере инструментларны кушып җибәрергә тансык бит инде, тамашачы тансыкты, һаман теге димбер шатыр гына булмый бит инде. Андыйлар да кирәк, теге күңелне айкап чыгара торган шундый баянга бер җыр әзерлибез Таңсылу белән. Калса бу чынлап та бик тәмле номер. Безнең дә менә бик яңа матур дуэт яздырдык, әле ул әзер түгел. Мәхәббәт турында. Менә без күптән эзләгән шундый митляк, менә матур митляк. Бер-берсен нык яраткан парлар өчен, ир белән хатын өчен, ул менә теге яшьләр өчен дә, өлкәннәр өчен дә, урта яшьтәгеләр өчен дә бик бара торган җыр. Димәк, бик тәмле, матур тамаша көтә сезнең тарафтан. Әйбәт, сез әле Уфада гынамы, Башкортстан буенча районнарга чыгына? Уфада гына, ие. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Туган тел телеканалының матур шундый сезон ачылышына багышланган концертта күрергә сезне без бик шатбыз. Шуңа күрә киләсе проектларда көтеп калабыз. Һәм инде туган телне бәйрәм белән котлыйбыз. Бәйрәм белән! Рәхмәт чакыруыгызга! Концерт сезгә бик ошыйбыга йөзегезгә караганда. Әйе, бик тә охшай, бик матур, бик кызыклы охшаган концерт булды. Туган тел без һезне яратабыз. Коллектив бик зур. Партиятым калды. Теге составта иң яше улые. Быелгы составта иң алысы. Опытный дип әйтим. Димәк, сезгә ошый иркәдә эшләүсез. Сез хәзер бит монда ветеран. Ветеран, әлбәттә. Теге значок кына бирәсе була. Эшләүнең 1 елы 3 еллап бара. Шуңа күрә ул хәзер 7нче сезонда башладык Фидаил белән. 7-21 ел монда эшләүендә. Ни өчен иркә син үзең белән эшләүне кыен дип уйлыйсың? Кыя сыра. Ул иркә үзе әйтә, минем белән эшләү бик авыр дип, 1 елы 3-кә тиңләшә ди. Нәсәсе авырсын иркә белән эшләүне? Миңа шуны аңлатып китегез әле. Это просто миф. Но 3 елга тора. Миф, но все-таки бу дөрес. Мин аны юри әйтәм инде, алай түгел Иркә Миндаровна, сезнең белән эшләү шундый рәхәт дип әйтсеннәр өчен әйтәм юри. Нәрсә өчен 3 елга тора, чөнки мин бик таләпчән кеше, шуңа күрә җиңел түгел, мен аларны бөтенесен шундый нык яратам. Шундый үз итәм, менә кызларымны, гомумән балаларым дип йөртәм, алар инде 23-24 яшьлек кызлар. Бик зур кастинг үттек, быел 3 ай буена кастинг үткәрдем, һәм шулар арасыннан 100дән артык кеше килде, честно әйтәм, 100дән артык гариза булды, шулар арасыннан менә 4-сен генә сайлап алдым биючеләрне. Уфа. Миңа калса бик шулай ук уңышлы сайлау, ялтырап торалар, балкып торалар. Чөнки ялтыраулары бер хәл. Менә сәхнәдә ялтырасыннар, үзләренең ялтыраулары белән, үзләренең энергиялары белән миндә генә селкетсеннәр дигән теләктә калабыз. Уңышлы булырга тиеш быелгы программа. Безнең программада 1-2 минутта вакытыбыз юк. Кемдер буш утырып тора торган кеше бөтенебез. 10 кеше, 11 кеше сәхнәдә, 11 кеше. Һәм инде беребезнең дә 1-2 минутта вакытыбыз юк утырып торган, менә шулай алышынып, менә шундый бик дәртле, матур программа әзерләдек. Бик тә матур концерт, туган телгә бик зур рәхмәт. Шундый концерт оештырганнар өчен тагын да очрашырга язсын.
Спасибо большое за концерт. Очень все замечательно. Артисты изумительные. Спасибо большое. Туган тел телеканалының бүгін шундай сезон ачылышына багышланган концерт гөрләп дәвам итә. Гомумән сезнең телевизор карарга вакытыгыз бармы, Иркә? Мен өзім телевизор қарамасам да, менің кішілерім бар. Ең главный кіші телевизорларды қарап баратырған. Әне, әлі мында барасыз екен, әлі мен өзім де графикларын біліп өтірмейм. Әлі жиындың метем қоя, 24 кино Уфаға барасыз битті. Телевизордан көрдім де шыңа күрә мұхим, ең главный кішім әнейім қарап бара. Вақытым болғанда әлбәттә мен Туган тел каналын қарап барам. Қаменде ғыммен Башқұртстан тамашашысын бик нык яратам. Үз итәм, алар менә үземне кирәк шундый менә гади индалар, алар ничектер менә җылылар әйе, рәхмәт аларга. Һәм инде гомумән Туган тел каналына килгәндә иң дус ничә еллар буена бергә менә эшләп киләбез. Иң дус һәм конкретный каналларның берсе. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә аларга, тамашачыларга, минем җырларымны җиткергәннәр өчен. Сезнең өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, Иркә, булганыгыз өчен, безнең проектларыбызны хөрмәт итеп, чакыруыбызны шулай ук хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Дуслар, без дәвам итәбез. Сертип кенә тапшыруы репортажын сезгә һәрвакыттагыча чын күңелдән тәкъдим итә. Исәнмесез? Бу чәчәк гөлләмәне күрсәтик әле, бигрәк матур бит. Бу чәчәк гөлләмәсе бигрәк бай. Кемгә бу? Бу артистка бүләк итәм. Марат Яруллинга. Кемгә? Марат Яруллинга. Марат Яруллинга. О. Подарок итә. Сезнең иптәшегез тормыш. Сез тотып кына торучысы. Һәм сатып алучысы булгансыздыр инде бу чәчәк гөлләмәсе. Ничексең кәефләр? Әйбәт, әйбәт. Концертта яхшы инде, әйме? Рәхәт, әйбәт, ошады. Сәхнә арты мәш килә, дуслар. Алып баручылар үзләренең сценарийларын кабатлыйлар. Җырчылар үзләренең чыгышларына җыеналар. Туган тел командасы һәрберсе үз эшен шулай ук бик җитди караш белән башкара. Мин дә инде Розхайрын шулай ук тырышам, сертип кенә тапшыруын дәвам итәргә, сезнең өчен кызыклы мизгелләрне күрсәтергә һәм Илмир белән сөйләшеп алырга теләгем бар. Сәлам, Илмир. Сәлам бирдек, хәерле матур сәгатьләр һәммәгезгә дә. Мен әйтәм, Илмирне күргәч бүгін, яшьләр сарайы, мен әйтәм, бүгін кояш кебек балкый яшәк, чөнки ул син сәхнәгә килеп чыккач, миңа калса бөтен үзе шулай елмая, синең кебек матур итеп, бөтен җир нурга күмелә. Сиңа мондай сүзләр әйткәннәре бар име? Әйткәннәре юк иде. Менә синең кебек әйткәннәре юк иде. Шуннан да әйтергә кирәк, зал менә җылы шуның кадәр. Иң беренче җырсан игътибар иттегезме? Чыгыш ясау белән җылы кабул итү менә үзеннән үзе тегдертләнеп, синең ялгышырга да инде кәефне төшерергә дә хакың юк. Син бары тик шушы югары кәефне тагы да югары, белмим, бүген түшәмнең теге ягына чыгып китәбез бугай. Бик матур бара, чынлап та алып баручы. Ирина белән эшләү ничек сиңа? Дөресен әйтергә кирәкме? Дөресен? Без монда бөтен дөресен генә сөйлибез бит, Илмир. Үзе ишетми. Монда бастыра, кара. Ныгайбәт, әйбәт. Шойрак менә. Юк, шуннан да һәрберсе үзенә күрә тәҗрибә бит. Менә синең белән дә үзенә күрә, Айгөл белән дә, бүген инде Ирина белән мин үземне бәхетле хис итәм. Шоу бит инде минем сүз. Тәҗрибәләр. Әйе, без чынлап та Илмирне шул хәтле һәрвакыт көчле проектларыбызга чакырабыз, алып баручы ролендә. Еш булмаса да бары чакыргалыйбыз, әйме Илмир. Син менә шундый һәрвакыт чынлап та позитив рухлысың. Әле сертип кенә әйтергә кирәк, 3 кыз әтисеме әле? 2 бала, 2 кыз, 4 бала әтисе, 1 хатыннан. Аңладыгызмы, дуслар? Мин анализатор, миңа түгел соң барып җитә, мин соңрак кына аңлармын, Илмир. Син тормышта да шундый позитив рухлы бул. Әйе, миңа кайбер дуслар да сорый. Син өйдә дә шуны дим әйтәм, елмаеп торасың. Әйе, мен әйтәм, хатының синең шаирлардан туймадымы? Теге авызга кай вакыт ара бит әле. Алла әйтеп торасың. Шуның кебек. Юк, бөтенесе канагать. Дөньяны матур итеп күрә белсәң, рәхәт яшәү. Шуннан да кайбер әйберләргә игътибар итмичә, кайбер сүзләргә игътибар итмичә, бигрәк тә менә без сезгә бер лайфхак, ягъни күңелгә үтеп керә торган бер сүз. Үткәреп җибәрергә өйрәнегез. Бигрәк тә соңгы арада бөтен сүзне якын кабул итәбез. Элек икешәр битле хатлар язганнар, үпкәләш булмаган. Хәзер бер гади язган сүздән дә үпкәләп куялар, әгәр дә артыннан бер тәмле матур смайлик куймасаң. Шуның кебек. Бигрәк актуаль сүзләр, фикерләр, Илмир. Син акыллы да икәнсең әле. Картта инде мин. Ярый. Һәрвакыт чынлап та рәхәт аның белән аралашу, Илмир узатабыз сәхнәгә. Дуслар, киттек алга таба. Бездән аерылмагыз. Сезне әле тагы да безнең проектка килгән көчле җырчылар белән интервьюлар көтә.
юлларыбыз таза. Еще бірде. Бәхетте, шатлықта өтсін ғұмыр елларыңыз. Марат Ерулин, құлсыран ұсылар. Қошылып жүрісі келі, әлбәттә дейісі келі, тамашашылар шылай өқтейік отыра алмадарларында еді. Дәртләніп, шушы Маратның шына қошылып дейісі келі. Достар, рәхәт көңілі шөп біздер. Өтсін ғұмыр юлларыбыз тазалықта байлықта. Рәхмәт Уфа. Марат Ерулин меңнән артык тамашачыга бәхетне, шатлыкны теләде дә, янып пешеп безнең янәшәгә чыкты. Марат, беренчедән хәерле кичә бәйрәм белән сине. Сәламнар, сезне шулай бәйрәм белән. Всем привет, давно не виделись. Сагынышып беттек инде хәзер. Туган тел телеканалы яңа сезонын башлый. Синең дә инде яңа концертлар сезонын башланып киткәндер, әйбет. Башланып әле китә генә Алла теләсә, 1 октябрьдан без башлыйбыз безнең яңа турыбызны. Шуңа күрә әзерлек бара, бераз нишлидер теге эштә ничек әйтергә. Дулкынлану хисләре. Аны да шуңа күрә без әзер. Шуңа күрә бөтен тамашачыларны иң беренчедән тәбриклимен. Ел сезонның ачылышы белән сезне концертларда көтеп калабыз, килми калмагыз, ям. Яңа кирләр инде, Марат, Алла бирсә. Ниндер яңа фишкалар, бөтенләй көтелмәгән номерлар көтеләме синең бу елгы концерт программаңда? Булачак барысын да сөйләп бетермим, чөнки кызыгы калмый. Дуэтлар буламы? Дуэтлар була, Алла бирсә. Барысын да сөйләп бетереп булмый, чөнки кызыгы калмаганнары килегез, карагыз үз күзләрегез белән. Вот шуңа күрә шундыйрак, әзерләнү, шундыйрак. Үзеңнең булай шәхси тормышыңа килгәндә, Марат, ничек соң әле хәлләр? Буйдак тормышны дәвам итәсеңме? Инде хәзер йөрәгең инде синең буш түгелме? Продолжаем, пока мен буйдак единственный эстрадада калдым, артык кемдә юк, кемдер бит алып барырга тиеш, шуңа күрә пока ул миссия миндә. Вот. Бераз яшьрәк артистлар чыккач, эстафетаны передавай итәрмен мин. Бу йөрәсең киләме синең менә гомумән? Килә инде, ничек килмәсен. Чынлап та. Чынлап әйтәм, өйләнәсем киләм. Балалар телим. Вот, ничек әйтергә, Балалар үстер. Яшьтә бар бит инде әле. Яшәймибез бит, картая киләбез. Шуңа күрә шулайрак. Теләк бар. Әле димәк, Маратның йөрәген яулардай кыз синең тормышына барырга килмәде. Ничек әйтергә, әле пока мин өйләнмәгән, шулай дисәң ярый. Мин инде теге өметләнгән кызларга өмет биргәнме, юкмы дигән генә соравымы инде икенче төрлерәк бергәндә. Өмет биргәнме менә синең? Конечно, өмет булсын, ничек өмет бит булырга тиеш, ничек инде. Конечно, обязательно. Марат, синең менә тормышта гомумән буламы шундый вакытларың, мизгелләрең баш бер нәрсәне уйлый, күңел икенчене таләп итә? Була, һәр вакытта була инде, нишләрсең? Син ул вакытта нишлисең, син кем беләндер киңәш итәсеңме? Син ничектер йомылып үзең йомылып ниндер карар кабул итәсең, ничек чыгасың син андай көрәш барганда син? Үзең белән инде сөйләшергә тырышасың, ничектер теге ничек әйтергә, тынычланып, здравый смыслны кабызып, ниндер бер фикергә килергә тырышасың инде. Төрле көндәр була инде тормышта. Синең теге моңсулыкка бирелеп киткән көннәрең буламы? Гомумән син моңсулыкка бирсәң, ничә сәгать, ничә көн дәвам итә ул? Мин тырышам бирелмәскә, чөнки ул теге ничек әйтергә, ул депрессия дигән әйберләр, ул ширләр, һәм теге ниндидер апатиялар ул бик авыр, һәм ул теге бүгенге вакытта иң начар шир, шуңа күрә ул әйберләргә бирелергә тырышмыйм, отвлекаться итәргә тырышам. Вот. Баланс, бөтен әйбердә баланс булырга тиеш. Син, Марат, менә бер нәрсәгә шатланып еларга мөмкинсеңме? Юк инде, ничек инде, мөмкин. Теге үз шатлыгыңнан да җылап җибәрәсең, һәм инде теге якыннарың ниндидер ниләргә үрләргә менгәч тә, алар өчен дә шатланасың. Конечно, безнең бит ничек әйтергә, тем более иҗат кешеләре, бик нечкә күңелләрбез. Менә шундай ничкә күңелле. Әлегесе мизгелдә буйдак дип әйткән була инде. Ничектер дөресен кем белә? Марат Ерулин булды. Инде мин буйдак буламын инде, әйтәм бит инде. Ярый. Рәхмәт, Марат, килгәнең өчен. Безнең проектларга көтеп калабыз сине. Үзеңнең концертларың белән дә һәм безнең туган тел оештырган проектларда да катнашуыңны көтеп калабыз. Уңышлар сиңа. Рәхмәт сезгә дә. Килүем минем татар хорына. Алар бит инде шулай
Татар дәүләт камера хорына бит. Хорына. Шуларны бик тыңлыйсым килә иде. Шуның өчен килдем менә. Сезне күрәсем килгән иде. Мине Матур иттереп сез үткәрәсез. Мактый беләсез кешеләрне. Шуның өчен миңа бик әйбәт булды сезне күрүш. Сезгә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр яусын. Мине аңлаганыгыз өчен, мине тойганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен һәм миңа булган мөнәсәбәтегез өчен. Настоящий ведущий медресе. Дивәйтә миндә татарча. Бүгенге тамашаның иң зауыклы махсус кунакларының берсе ул Татарстан халык дәүләт камера хоры. Җитәкчеләре Миләүшә Тәминдарова шундый көчле, ялкынлы энергетика белән кыздыралар безнең залыбызны. Хөрмәтле дуслар, безнең һәрбер концертыбызга сценарийны язучы, һәрбер артист белән вакытында сөйләшеп, элемтәгә кереп, аларны җайлап, графикларына туры китереп, безнең концертларыбызга шундый көчле состав җыюга да күп көчен салган безнең Диләбез. Хәерле кичләр, Дилә. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? 17нче сезонны башлап җибәрдек. Син бүген нинди хисләр кичерәсең? Беренчедән мин барыбызны да бүгенге бәйрәм белән тәбриклисем килә. Туган тел телеканалы командасын ихлас тәбриклим һәм шулай ук бүгенге концертны оештыруда зур ярдәм күрсәткән VIP-партларга зур рәхмәт. Без бергә эшлибез, бердәм команда, бергә туплыйбыз, матур-матур составларны, матур-матур концертларны бергә эшлибез. Һәм бүгенге көнне хезмәт кылган һәрберебезгә мин ихлас күңелемнән бары тик рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Бүген яңалыкларда булды. Безнең Туган тел телеканалының алып баручысы Ирина Вәлиуллина алып барды, сәхнәдә алып барды. Һәм дә 3нче тапкыр инде без башлыйбыз концертын Илмир Ямалов алып бара. Аның белән шул хәтлем рәхәт эшләве. Менә рәхәт кеше, җиңел кеше тиз генә ниндидер үзенең фикерләрен белдереп, концертыбызны тулыландырып, моторлап җибәрү ягыннан да бик оста, аңа зур рәхмәт. Һәм барыбызга да бары тик уңышлар гына телим, киләсе концертларда очрашырга язсын. Миләүшә Тәминдарова шәп булды, рәхәт булды, мощный булды. Рәхмәт сезгә. Бик миңа да шундый күңелле итеп менә очрашу Уфаның с уфимским зрителям таким теплым и необычайным, конечно. Неповторимым совершенно. Так музыку, как любят здесь, не любят нигде. Мне кажется, что да. Да здравствует дружба между нашими народами, между Татарстаном, Башкортостаном. Рәхмәт сезгә, дуслар. До новых волнующих встреч. Алла бирсә, без инде сезне шулай ук хөрмәт итеп яратып киләсе проектларга көтеп калабыз. Хөрмәтле безнең Миләүшә ханым, сезнең энергетикагыз ул әйтеп бетергесез көчле, ялкынлы һәм инде репертуарыгыз да шул тиклем. Миңа калса шундый шәп җырларны сайлагансыз. Әле бит сез халык белән шул хәтлек рәхәт итеп аралашасыз, әйме? Ну, ул бит үзебезнекеләр. Бөтенесе теге гаилә шикелле. Понимаете, и вот эта вот близость, когда кеше җырлаганда, ул какой-то особый какой-то атмосферу испытывает, понимаете, особую близость. Как будто ул синең кардәшләрең, понимаете, как будто ул синең әтиләрең, әлинәрең, абыйларың, апаларың, понимаешь, утыраларында. Ну, бик как-то, ну, моңланып чыгам сәхнәдән. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Туган тел телеканалының 17нче концерт сезоны ачылуга багышланган тамаша тамамланды. Әлбәттә, бердә тамамланды диясе килми, чөнки рәхәт, ялкынлы энергетиканы туеп сезгә һаман да өләшәсе килә. Әмма дә ләкин һәр нәрсәнең башы булган кебек ахырда булырга тиеш. Мин Роза Хәйруллин тапшырның авторы һәм алып баручысы. Төгәл бер генә атнага сезнең белән сау булашам. Күңелләрегездә һәр вакыт яшәргә дәрт, өмет булсын. Яратам сезне, дусларым.